Саумысыз, эфирда Илеш телевидениесі. Район тормышында булган соңгы һәм иң мөһим яңалыклар бүгенге тапшыруда үз урынын алар. Безнең белән булыгыз. Врачи – главные герои в борьбе с пандемией. Сегодня многие из них работают без выходных, буквально на износ. И каждый день рискуют своим здоровьем ради спасения других. Однако для того, чтобы делать свою работу, им часто не хватает элементарных вещей – масок, перчаток, защитных костюмов. Поэтому фонды, предприниматели и граждане по всему миру сегодня пытаются помочь врачам, обеспечивая их самым необходимым. Сотрудники акционерного общества «Уфанет» в городе Дюртюли решили оказать помощь местным медикам. Коллектив закупил оборудование, средства защиты и разделил их между несколькими учреждениями здравоохранения. Помощь оперативно доехала и до илишевских медиков. В нынешней ситуации, связанной с пандемией коронавируса, компания «Уфанет» продолжает проводить линии связи, телевидение, интернет, точки доступа Wi-Fi и видеонаблюдения. Однако это не вся помощь, оказанная в рамках компании. Наши сотрудники проявили желание собрать сумму и закупить необходимое оборудование для больниц. Мы собрали необходимую сумму и разделили ее между несколькими больницами. Для районной больницы Илишского района мы закупили рециркулятор воздуха и маски экрана. Хотим выразить огромную благодарность компании «Уфанет» за предоставленную материальную помощь в организации наших противоэпидемических мероприятий и мероприятий по организации медицинской помощи для пациентов с коронавирусной инфекцией. Предоставленные нам защитные пленки и рециркуляторы будут направлены в госпиталь для работы наших сотрудников. У нас рециркулятор, который был предоставлен компании, он предусмотрен для обеззараживания воздуха в помещении, и он удобен тем, что его можно использовать в присутствии пациентов. Как мы уже знаем, пациентам нельзя выходить из палаты, и это нам предоставляет возможность обеззараживать воздух прямо в присутствии пациентов. В такое трудное для всего человечества время важно не быть равнодушным, важно объединять усилия, важно быть хотя бы благодарным. Помогай другим, поможешь себе. Когда мы вместе, мы сильны. Алина Хадимуллина, Ренат Хатимуллин, телерадиокомпания «Илиш». Һава шартлары уңайлануга ук хуҗалыкларда язгы кыр эшләре җайлана. Һава торышы авыл хезмәтчәннәрен сынап кына тора, әмма алар барына да әзер. Район авыл хуҗалыгы идарәсеннән алынган мәгълүматларга караганда, хуҗалыклар тулаем 10,439 гектар җирдә чәчү эшләрен башкарган. Бу планга карата бары тик 15%. Бу күрсәткечләрне Урожай токымчылык заводы, Илеш мая кооперативлары, Максим Горький исемендәге хуҗалык, Илмир Ихсанов крестьян фермерлык хуҗалыклары башкарган хезмәтләр алга этәрә. Үзәк МТСның Илеш филиалы уңганнары да кыр эшендә кайный. Хуҗалыкның Үрмәт авылы янындагы 170 һәм 205 гектарлы басуларында борчак чәчелә. Хуҗалык Семенәнең Аксайский усатый сортын сайлап, тиешле кондицияга җиткереп, киләчәк уңыш өчен нигез сала. Әлеге эшкә 5 берәмлек техника җәлеп ителеп, аларны Денис Гилмуддинов, Әнис Шәйхразиев, Илнур Исламов, Илфир Бәдертдинов, Фирзәр Хәбировлар хезмәтләндерә. Рәфис Әмиргулов белән Илдар Хаков җитәрлек күләмдә Семенәне урынга ташып тора. Эшкә тоткарлык юк, ягулык белән тәэмин итү урында оештырылган. Бер басудан икенчесенә җитез тимер атында аны Рузик Самигуллин китерә. Көннәр мотор торганда тизрәк чәчеп калырга исәп, җирдә дым булганда бары тик. Быелгы үзенчәлекле язда һәр минуты исәптә ди хуҗалыкның агрономы Фидан Бахтизин. Бүген безнең хуҗалыкта борчак чәчү бара. Әлеге көндә безнең борчак чәчәләр 3 комплект. Шулай әлеге көндә 100 гектар чәчтек. Бүген менә калган гектарларны чәчеп бетереп, башка чәчү өчен башкарырга уйлыйдык. Бидән погодадан бөтен әйбердә погодадан тора инде. Монда әлеге Ашату безнең 3 тапкыр көненә китереп ашатабыз. Егетләр довольный,
милләр техникалар комплектташтырылган смена белән эшне алып барабыз. Борчак шешү белән беррәттән югары ярке янындагы 125, Лаяшта авылында 245 гектар майданда бодайга нигез салу бара. Тулайым алганда 70 гектары башкарылган да инде. Алмаз Хазиев МТЗ-12-21 тракторына тагылган ББК-6 агрегаты белән шешүгә җирне әзерләсә, Рамис Габбасов һәм Илдус Шафиков 2 сменада John Deere тракторына тагылган John Deere 730 шешү комплексы. Фәндәт Ялалов МТЗ-12-21 тракторына тагылган СЗ 3-6 шешкеше белән хезмәт куя. Әйткәндәй, башкарасы эшләр әле байтак. Үзәк МТСның Илеш филиалы алдында агымдагы шешү сезонында 5000-гә якын гектарга орлыкларны җир куенына кертү бурычы тора. Моны инде алар кыска срокларда башкарып чыгарга планлаштыралар. Һава шартлары гына уңай торсын. Эш 2 сменада оештырылган. Техникада ягулык майлау материаллары да җитәрлек. Луиза Шарафутдинова, Илеш телерадиокомпаниясе. Башкортстан Республикасы башлыгы указы белән республикада авылларның санитар-эпидемиология торышын яхшырту максатында чисталык көннәре игълан ителде. Шулай итеп, узган җомга һәм шимбә көннәрендә авыл биләмәләре хакимиятләре үз изоляция режимы чорында эшләргә рөхсәт алган учреждение һәм оешмалар коллективлары үз территорияларын, шулай ук юл читләрен чүп-чардан тазартырга чыкты. Район мәгариф идарәсе, мәдәният бүлеге, финанс идарәсе коллективларында хезмәт салучы егетләргә, мәсәлән, федераль трасса буйлап урнашкан урманнарны корыган һәм ауган агачлардан тазарту эше тапшырылды. Трассадан чак кына район үзәгенә таба юнәлсәк, анда инде Яркей авыл советы авыл биләмәсе хакимияты кызлары Иштерек һәм Буазы ярларын барлыгы 5 километр озынлыктагы участокны чүп-чардан тазартып чыкты. Халык елга буйларында менә бик матур торып ял итәргә ярата инде. Ял иткәч артларыннан чүпләрен җыештырып китүчеләр бик сирәк. Унутмаска кирәк, Яркей ул безнең туган ягыбыз, туган йортыбыз. Без менә үзебезнең ихатабызны, якын тирәбезне ничек чистартабыз, ял иткән җирләребезне дә шулай чистартып, матур итеп яшәсәк, нык әйбәт булыр инде. Бу якта безнең частный сектор урнашкан, шушы частный сектор артыннан басу кырында менә бөтен үзләренең калдык-кыстыкларын шунда чыгарып йөгәннәр. Бу бер дә дөрес түгел дип әйтергә кирәк. Ни өчен дигәндә, кемдер кеше артыннан җыштырырга тиеш түгел. Һәр кеше үз артыннан җыштырып, үзенең тирә-ягын үзе карарга тиеш. Бу иң беренче чиратта безнең экологик культура. Дәррәү өмәләр шимбә көнне дә дәвам итте. Агач утырт һәм яшәү бүләк ит лозунгы белән гомум республика буенча игълан ителгән Яшел Башкортстан акциясына барлыгы 40-ка якын оешма һәм предприятие кушылды. Иң күләмле эш фронты район үзәгенең яңа зираты янында җәелдерелде. Монда 15ләгән хезмәт коллективы активлык белән зур үсентеле миләшләрне утыртуга бердәм тотынды. Инде район хакимияте коллективы тарафыннан шәһәр мөхите программасы чикләрендә тергезелеп килгән җиңү аллеясында 50 төп эре агач утыртылды. Безнең леса полосаларда шундай миләш агачлары, юкы агачлары, шумырт агачлары һәм кыргыйланган алма агачлары бик күп. Барып чыгып аласың, бер кеше дә алай каршылык әйтмәй. Тамыр системасын таратмаска кирәк, менә шулай вак тамырлары булу кирәк инде. Безнең Яркей өчен шәхси әйткәндә инде зурая, үсә. Һәр бер кешенең үзенең капка төбендә агач үстерү кирәктер дип табабыз инде. Шуңа тәкъдим итәрем инде шундай миләшләр үстерергә. Утыртканда тәртипләре булай. Сирамлы җирдә инде 40-ка 40 дигәндә хәтта бер шундый зурлыктагы, размердагы җирне сирамны ачасың, һәм бер 50 см тирәнлеккә чыгып төшәргә кирәк. Хәтта бер уйлап караганда, менә бу агач безнең 20 см сыйып та бетә. Аска ягын йомшартасың, һәм инде кире кара балчыкны төшереп әзрәк, менә бу җир уровеннән чак кына 5 см аста була торган итеп утыртып куясың. Һәм топтап куярга кирәк. Топтап куеп, өстенә бұрын шушындай балшықны тағын таратып қоясың, мысалы сухой палек деп атала, шушы ағаш үсіп кете, һәм инде безнең урамнарыбызны матурлап торачак. Әйтергә кирәк, үсенте материаллары үзебезнең урманнардан кайтарылган. Кыргый үскән зифа буйлы яшь миләшләр хәзер район үзәген бизи. Экологик чарада катнашкан район хакимияте башлыгы Илдар Мустафин райондашларын изге яшел эшкә кушылырга өндәде. Бүген район хакимияте коллективы
Яркейде центрда бүйік жеңуінің 50 жылдығына бағышланған аллеяда милеш ағаштары отыртырға кіріштік. Бұл енді акция Яшыл Башқұртстан акциясы негізінде башқарыла. Шындатта бұл жерлікті біз былтыр городская среда программасы негізінде тәртіпке кетірген едік, түзілішлері башқарған едік. Бүгінгісі күнінде біз мұнда 3 памятник бұлдырға жиынабыз, тағында үстеп шушы орттырып программаны. Бұл памятниклар бейік жеңуден қайтқан қади солдатқа, танкистқа, морякка, шылайық пограничникка бағышланған болашақ. 9 май алдынан шушы памятникларына жеріне жеткіріп, аллеяна, шешкелерін отыртып, шушындай шотлар тудырға жиынабыз. Әйтірі керек, бұл акция район бойынша өткен атнашында давам етті. Бұл акцияда біздің 39 организация қатнашты. Шылайық 360-тан артығырақ ішшілер. Бүгін енді әйтірі керек, бүгінгі күнге 4240-тан артығырақ әрі түрлі ағаштар отыртылды. Барсына да енді әйтесі келе барлық қатнашқан қызметкерлерге де зор етіп рахмат сөздерін жеткіресі келе. Біз енді күтеміз алдағы атнаға да шушы акцияны давам етербіз деп айтып, ғұммен өзіміздің ауыл жерліклерін, районный центрны моторларбыз деп айтып. 25 ел элек тә бүйік жеңуінің 50 еллығына бағышлап, шул дәуірді эшләгән район хакимияты вәкилләре әлеге аллеяда кайыннар утырткан. Инде алар бүйік булып үскәннәр. Хәзер ак кайыннар янында бер рәт миләшләр дә шаулап утырачак. Аларны кадерләп, саклап үстерергә генә кирәк. Алина Хадимуллина, Ринат Хадимуллин, Илеш телерадиокомпаниясе. Бүгінгі тапшыруыбыз шуның белән тамам. Киләсе чыгарылышларыбызны да карарсыз дип ышанабыз. Һәммәгезгә дә алдагы көннәрдә тик уңышлар һәм күтәренке кәеф юлдаш булсын. Сау булыгыз.